Гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне популярлыгын югалтмый һәм аңа ихтыяҗ елдан-ел арта бара. Бу бәйрәм кешелекнең төп тормыш кыйммәтләре гаилә һәм мәхәббәт икәнен раслый. Ташлыяр авылында гомер итүче хөрмәтле Фәрраховлар гаиләсе бу көнгә мөнәсәбәтле рәвештә мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале белән бүләкләнде. Кунаклар күркәм, нурлы гаиләгә чәчәк бәйләме һәм кыйммәтле бүләк тапшырды. Безнең 8 июль ул гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне дип игълан ителгән. Һәм менә шушы көн уңаеннан без инде районда менә шундый матур, үрнәк яшәүче гаиләләрне барлыйбыз да, аларга менә шулай итеп кунакка килеп бәләкәй генә алга үзләребезнең рәхмәт сүзләребезне җиткерәбез. Безнең авылда шундый гаиләләр бик күп, но шулар арасыннан да иңнәре Кәсветанлы Тепаниченда 60 ел, 60 көндә түгел, 60 айда түгел, 60 ел. Әйтеп кенә карар, кеше бер кеше гомере, шуңа күрә инде бу гомерне инде ничек итсәң дә үтә, яхшы итеп үткәрсәң дә үтә, начар итеп үткәрсәң дә үтә. Сез инде үзегезнең 5 балагызга һәм инде шушы авылдагы барлык гаиләләргә үрнәк семьяга. Ташлыярда гына түгел, районыбызда иң үрнәк, тирән ихтирамга лаек гаиләләрнең берсе ул Фәрраховлар. Гомер буе бер-берсенә тугры ир белән хатын, балаларын өзелеп яратучы әти-әни булып яшиләр. 4 буынны бергә бәйләп, балаларына, онык-оныкчыкларына ныклы терәк булып гомер кичерә алар. Район башлыгы Рамил Муллин исеменнән котлау хаты да адресларына укылды. 1960 елның январында гаилә корган Фәрраховлар берсеннән-берсе акыллы, тәүфиклы 5 бала үстергән. Медучилище тәмамлап, Ташлыяр авылына медицина хезмәткәре булып эшкә кайткан Люция апа озакламый шушы авыл егете Кәшбетдин белән кавыша. Бер кадәр җирдек тә уже авылга кайттым мен аны. Мен аны гел шам мен элек җири торганы як тегеп кешегә иешләп 60 yaşka җиткәнче ди торганы юк. Хәзер 69-84 китте. 3 январ көнне 60 ел булды безгә. Мин канәгать бабайдан. Аллага шөкер. Ибрук исән генә булсын. Беребез не карашабыз. Хәзер икәү генә яшибез инде. Аллаһы Тәгаләгә 1000 тапкыр рәхмәтле мин. Чөнки 5 бөртек алып кайттык, күзләргә тигезә күрмәсен, 5-се тин исән. Фәрраховларның балалары, инде оныклары да тормышта үз урыннарын табып, гаилә корып яши. Җәйләрен йортлары оныклар тавышыннан шау-гөр килә. Мин яратам әбине, киләм каждый день. Әбидә бабайдан нык рәхәт. Без инде бәләкәйдән үк монда үстек, әбиләр безне балаларны, оныкларны кадерләп үстерделәр. Безне яратып, бабай төрле һөнәрләргә өйрәтте. Умарта корырга, казак кагырга. Әбиләр безне яратты инде. Төрле шәһәрләргә таралып яшәсәләр дә, Фәрраховлар туган нигезгә еш җыела. Гаиләләребездә әти-әнибез үрнәген сакларга, аларга охшарга тырышабыз диялар. Әти белән әнибезне ныгыйбәт кешеләр. Без аларны яратабыз. Кайтып йөрибез атна сайын шулай яннарына. Бүген көндә әти үзенең умарталары бар. Шул умарталарны кара кайтабыз булышырга. Икесе бик матур яшәп яталар шул. Аларга сау сәламәт, озын гомер телибез. Әти-әни белән бик зур рәхмәт. Безне 5 бала үстерделәр. Алар икесе дә тату гына булып яшәделәр. Кәшбетдин һәм Люция Фәрраховлар, Аллага 1000 шөкер диеп, шулай якыннары мәхәббәтенә төренеп, бәхетле картлык кичерә. Зур, бердәм гаиләдә һәркем әти-әнигә чиксез рәхмәтен җиткерә. Әти-әниебез исән сау булганга без нык бәхетле. Авыр вакыт булса да, сөйүнечләр булса да, без аларга йөгереп кайтабыз инде. Алар ничек тә булса безгә ярдәм итәргә тырышалар, безнең сөйүнечләребез белән уртаклашалар. Сәламәт булсыннар инде, шул инде җирләмәсеннәр, Алла берсә озын итеп та яшәсеннәр. Үзләре исән вакытта бала куяса күрмәсеннәр. Анаклары сөендерсен. Бергә рәхәт итеп яшик. Һәр вакыт бөтенебезгә үрнәк булып яшәдегез, эшләдегез. Бүтән тирә күршеләргә, авылга һәм бигрәк тә инде безгә ул вакытта әле сездән яшәрәк идек.
Кәҗбеттин һәм Люция Фәрраховлар бүгенге матур тормышларына сөенеп яши. Иңгә иң терәп, кулга кул тотынып, гомер юлыннан 60 ел атлаганны сизми дә калганбыз диләр. Ныклы һәм шиксез бәхетле Фәрраховлар гаиләсе күп еллар иминлектә гаилә учакларын сүндерми яшәсен. Светлана Фазылова, Ойрат Фазылов, Муслим телевидениесе.